Исәнмесі сефирда яңалыклар шығарылышы студияда Руслан Харисов олға таба койбір темалар турында. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы вәкилләре рейдка чыкты. Моның сәбәбе ниде? Шолыда чыршы базарлары эше дәвам итә. Шоллы халкы урман гүзәлләрен сатып аламы? Бір топқыр ялгышуга караганда 7 топқыр тикшерү яхшырак. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы вәкилләре газ хезмәте белгечләре белән бергә йортларда һәм фатирларда газ җиһазларының төзеклеген тикшерәләр. Исегезгә төшерәбез, 20 декабрьдә Минзәлә районында гадәттән тыш хәл булды. Якынча мәгълүматларга караганда шәхси йортта газ шартлаган. Лилия Гатина Бәткә авылына рейдка чыкты. Здравствуйте. Эльвира Гендулина газ җиһазларын тикшерүгә гаҗәпләнмәде. Бирдә ул 2002 елдан бирле яши. Аның сүзләренә караганда, аларның гаиләсендә электроприборларын һәм газ җиһазларын җинтекләп күзәтәләр. Әмма белгечләрнең өстәмә каравы зыян китермәячәк дип саный ул. За газовой плитой обязательно смотрим. Если запах, сразу вырубаем. Но такого нет было. Но если что-то, я уже знаю, что надо газ перекрыть, форточки открывать, все выключать и вызывать 01, 112, нашу местную службу. Бу гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре һәм газ хезмәте вәкилләренең планнан тыш тикшерүләре. Тик Бәткә авылында яшәүчеләр бу мәсьәләгә аңлы рәвештә карыйлар. Кагыйдә буларак мондый рейдлар йортлардагы җитешсезлекләрне ачыкларга һәм аларны вакытында бетерергә ярдәм итә. Нарушения бывают. Шланг не соответствует ГОСТу. Также загрязненная газовая плита. Это уже тоже влияет на работу. Краны туговато ходят. Рейд барышында газ плитәсенә, су җылыткычка, шулай ук ут үткәргечләргә һәм электроприборларның торышына аерым игътибар бирелә. Все соответствует хорошо. Расстояние имеется от шкафов, от деревянных изделий. Шланг у вас на видном месте, да? Кыш көне янгын чыгу ихтималы арта ди гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре. Шуңа күрә йорттагы җиһазларның торышын күзәтергә, мунчада мичне ныклап якмаска, җиләткечне даими чистартырга кирәк. Иң мөһиме куркынычсызлык кагыйдәләрен онытмау. В ходе рейдов нарушений требований пожарной безопасности не выявлено. Также с жителями собственников жилых домов проведены инструктажи, вручены памятки о мерах и требованиях пожарной безопасности в быту. Шулай ук гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре Татарстанда махсус янгынга каршы режим дәвам итүен ул 8 гыйнварга кадәр гамәлдә булачагын искәртте. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шолыда чыршы базарлары эше дәвам итә. Шәһәрдә ылыслы агачларны сату буенча барлыгы 9 нокта ачылды. Сатучылар билгеләп үткәнчә бәяләр узган ел дәрәҗәсендә калган. Шоллы халкы урман гүзәлләрен сатып аламы? Бу турыда хәзер сөйләрбез. Там внизу один, это второй, это третий, это четвертый, это пятый. Вот так каждый год они выращивают. Бу матур озын чыршыга 5 яшь Бәдретдин Заиров сүзләренә караганда, ылыслы агачларны сату белән ул инде 8 ел шөгыльләнә. Аларны Башкортстаннан махсус питомниктан алып кайта. Сатучы билгеләп үткәнчә, быел ул нибары 2 чыршы һәм нарат алып килгән. Бу узган ел белән чагыштырганда 50%-га азрак. Аларның башлангыч бәясе 300 сумнан башлана. Хаклар үзгәрмәсә дә, яшел гүзәлләргә ихтыяҗ кимегән. В прошлом году почти на 20% больше, чем в этом году торговли лучше был. Больше был. И людей больше были. В этом году что-то нету никого. Мало ходит. Может, не встречает Новый год или что-то. Или деньги нету у людей, может быть. Не знаем, от чего причина. Или некоторые бывают искусственные сейчас берут. Шоллар тере чыршы һәм нарат сатып алырга уйлыйлармы? Она, конечно, красивее и прекраснее, и запах от нее идет. Но и еще пенсионерам уже не по силам покупать это. В этом году мы елку ставить не будем, потому что новогоднего настроения нет. Я вчера купил, еще сегодня купил такой елку оригинальный, вот такой красивый. Я каждый год живую елочку покупаю, у меня нету искусственной елки. Сәүдә 1 гыйнварга кадәр дәвам итәчәк, ләкин сатучылар яңа ел чыршылары һәм нарат агачлары тизрәк сатылыр дип уйлыйлар. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар.
Бүгін Шоллыда туйлар парады узды. 22-12-2022 күнні 50 пар үзінің никахларын тіркеді. 6-2 сонынан тұрған күнні никахны тіркәлу тонтанлары да үзіншәліклі болған. Бұл турда олдағы минутларда сөйлербіз. Илдар һәм Татьяна Минагуловлар инде 20 елдан артык таныш, 6 ел бергә яшәгәннән соң гына ир сөйгәненә тәкъдим ясый. Никахларын теркәүне әлеге пар традицион булмаган форматта билгеләп үтәргә карар кыла. Ак кәләш күлмәге һәм кияү костюмы урынына алар парлы футболкалар кигән. Матур теркәлү датасын сайлау очраклы гына түгел ди яңа әйләнешүчеләр. Нам понравилась дата именно. Много двоек. Ну, то есть, а какой еще дату в 22 Очень году? красивая Да, дата. красивая дата просто. Нам понравилось. Хоть и зима холодно, все как бы стремятся делать, может быть, летом все-таки торжество, да, такое. Куда-то уезжают и так далее. А мы вот решили зимой. Зимой красиво. Да, зимой Всё красиво. снежно. Снежно. Нежно так. 22-12-2022 кебек көзгөлік даталар бик сирәк була бу гадәттә атна уртасына туры килә. Тик мондый көннәрдә дә ЗАГС хезмәткәрләре яңа әйләнешүчеләрне каршы алырга әзер. Надо сказать, что для зимнего периода это достаточно большое количество. И нас очень радует, что в этом году у нас вот за год, за 11 месяцев уже количество регистрации брака больше, чем в прошлом году. 2022 ел нәтиҗәләре буенча Шолда барлыгы 3000-нән артык пар туй ясаган, ә 22 декабрь көнне никахны теркәү турындагы документны 50 бәхетле кеше алган. Христина Балабанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Откройте вклад в Акбарсбанке и получите шанс выиграть сертификат на 100 тысяч рублей на покупку бытовой техники или 3000 рублей на продукты. Подробнее на akbars.ru. В честь дня рождения магазина «Светофор» на Сидоровке утка замороженная 179,90 за килограмм, яблоки Гренни 56 рублей за килограмм, магистральная 16. Оформите кредит в Акбарсбанке по ставке от 4,5% и получайте кэшбэк за ежемесячное погашение. Оставьте заявку на akbars.ru. В Дельфинарии новогодняя шоу-программа «Гринч. Похищение Нового года». Это незабываемое костюмированное шоу с яркими персонажами. И, конечно, дельфинами и морскими котиками. Впервые на сцене морская львица Роза. Не пропустите! Сатып алдым кэшбэк, сатып алдым кэшбэк. Акбарсбанкның Мир дебет картасы һәм бар нәрсәгә 10% кэшбэк белән бу процесс бер кайчан да тукталмаячак. Акбарс онлайн кушымтасын урнаштырыгыз һәм картаны бушлай рәвештә рәсмиләштерегез. Встречай Новый год с дальневосточными деликатесами. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 26 по 31 декабря. ТЦ Грин, первый этаж. Остановка Глобус.